Безнең иҗади төркем Ишей мәдәният йорты янына килеп туктаганда истән йыр-моң, гармун тавышлары әллә кайда яңгырап тора ине. Вакыт бик иртә булуга карамастан, Хазина башкорт халык фольклор ансамбле агзаларының барысын да сәхнәлә репетиция вакытында тап иттек. Коллектив менән танышабыз. Еш кына сыгыштар яһайбыз. Безнең сыгыштарны халык көтеп тора, яратып кабул итәләр. Конкурсларга ибәрәбез, онлайн конкурсларга ламатур гына урындар алабыз. Җитәкчеләребез әйбәт, яйып оештыра беләләр, кызларыбыз әйбәт, сакырып торалар, күтәреп торалар. Фәрзәнә Нигъмәтуллина коллектив барлыкка килгәндән бирле мәдәният усагын һавытмай. Сәхнәгә сыгып басуым була, бөтә авыру сырхаударым онытыла. Үҙемә көс, дәрт алып кайтам ти ул. Үҙенә генә хас көсле, иҫ киткес моңлы тауышы менән йырлап та ебәрә. Larını da şol üzeme su boyların da. 20 yıldan artık hazır şu klubda yarıyız. Türlü neylerge, yerlerge, konkurslarga katışabız. Mana 78'de men 79'ga gittim, hemen tuktağanım yok hali. Her мәдәният йортының төп байлыгы, казанышы әлбиттә, һәвәскәр таланттар. Фәзил Гаян Гыймалетдинов та авыл халкы Хазина башкорт халык фольклор ансамбленең легендаһы дип юкка гына атамай. Йырсы, биюсе, 4 шигырьләр йыйынтыгы, Йылдар давылдар ашараманы авторы үзенең хикәяшлек юбилеен сәхнәлә каршылай. Özüm solne номерлар белә şiğer укып, beyip, yırlap, күп mərtəbələr Respublika boyunca birinci orunlarda alıp, Moskvada Rusya Federasyası boyunca birinci orunlarda alıp, uşalaytıp yürünüm. Мәдәният милли проектка таянып, Ишей авылы мәдәният йортына капиталь ремонт үткәрелә. Хәзер унда йылы, яқты. 16 ел инде район, республикалыгына түгел, хатта сит ил сәхнәләрен яулаган Хазина башкорт халык фольклор коллективын Сүрия Ракаева итәкләй. Яғына Өфе қаласына барып, бөтә Рәсәй конкурсында ТР зима һабантуйында катнашып кайттык. Бұл һабантуйда без үзебезгә фәһемдәр алып, бик күп республиканан, ситерләрдән килгән мәдәният хезмәткәрләре менән осрашу булды. Өфе қаласында бөтә Рәсәй Терра Зима фестивале сиктәрендә үткәрелгән Самауыр байрамында катнашып, хазиналар беренче урын алып кайта. Тормыш авырлыктарына зарланмай, киләсәккә зур пландар корып, башкорт халкының йолаларына, традицияларына тугры калып, уларда хаклап, яшь буынга тарату, арымай талмай эзләнү, ижад итү өстендә улар. Бына шулай йырлап биеп Ишей мәдәният йортының Хазина башкорт халык коллективы. Хәнә Максутова, Захир Хәсәнов, Ишембай хәбәрдәре.